Мәктәптә укығанда күп малайлар әтисенең машинасында әллә кем булып йөриләр иде инде. Чыгалар да әтисенең машинасында, вау. Безгә әти кая йөрергә? Бизәргә дә бирмәй машинасын. Әлдә хәтерлим, әти мин әйтәм, әйдә литый дисклар куйык инде, артын тонировать итик, үземнең акчага булса да. Як. Заводтан ничек чыккан шулай торсын. Бер сүз иде аның инде. Как будто заводтан алган әле ул аны. Өченче кулдан алган шыр биткән шестерка. Ну тигерми иде, гел. Ну, нәрсә истә калган дуслар, менә теге барбер егет кеше әни кешегә якынрак була диләр бит инде. Ул чыннан да шулай, безнең әни белән бер кайчан да серләр булмады. Һәм кичләрен безнең әле әти кич җиткәч шушы училищеның общежитиеның гаражы да бар, общий гараж. Ну, бөтен кешенең машинасы ишек алдында тора иде. Безнекен әти инде кертеп куя гаражга. Ну, безнеке самый крутой алып китергә мөмкиннәр инде. Белмим, курка иде ул 700 акка бикләп куя обязательно һәр кичне иренмичә. Вот, ну кичләрен әти йоклап киткәч, иртә йоклап китә иде. Без әнигә әйтеп, без бит югалып калган малайлар түгел, без дигәнем уртанчы энекәш белән. Икенче өч малай без икенче энекәшем белән әнигә әйтеп, әтинең гараж ачкычын алып машинаныкы белән бергә инде гаражны ачып, машинаны алып чыгып китеп, иске юл белән трасса буйлап бармыйбыз. Милициягә тотмасын өчен инде иске юл белән бара идек тә басу буйлап авылда, әнинең туган авылы инде Сәпәй авылында рәхәтләнеп йөри идек тә кызлар белән. Кире шул юл белән кайтып, машинаны гаражга кертеп, ишекләрне бикләп, өйгә кереп, иртән тыныч күңел белән бер нәрсә булмагандай мәктәпкә чыгып китә идек инде. Менә сагынам хәзер шул вакытларны. Әни әйткән инде, балалар туктатыгыз, булай йөрүегезне шиге булыр дип. Әни күңеле сизгер бит инде. Һәм шуннан да шулай берсендә чыгып киттек тә, үзем җүләр инде. Энекәшне рульга утырттым мин хәзер, барабыз авылга, һәм энекәш басудагы бердән бер баганага килеп керде. Сул як фары бөтенләй юк диярлек. Үлеш, әйтәм бит, ул вакыттагы уйлар минем, анда әти белгәнче лучше төрмәгә утыртсыннар, әйтәм бит. Нык курка иде инде. Колак төбенә дә менеп төшәргә күп сорамый иде инде ул. Заманда Сталиннан ничек курыкканнар, без әтидән шулай курка идек инде. Һәм әйтәм, энекәшкә нишләдең син? Үләм, әйтәм, уф. Бер нервы калмады, кайттык, машинаны керттек, бикләдек ишекләрне инде гаражның. Өйгә килеп кердем инде. Йөрәк тыныч түгел. Әкрен генә әнине уятып чыгардым. Әни кил әле, мен әйтәм. Коридорга чыгардым да, әни мен әйтәм. Короче, син дөрес әйткәнсең, мен әйтәм. Шиге булды җыру безнең дим инде. Әни инде, булган инде. Атагыз иртәгә бәреп үтерә бөтенебезне дә инде теге. Безгә ләккәндә по пути аңа да ләгәйде инде безнең кәймәнигә теге. Нәрсә гаи тоттымы ди? Мен әйтәм, хуже. Бәрдек машинаны, сул як фары бөтенләй юк диярлек, мен әйтәм. Эй, Ходаем. Ярар киреп әйтәм инде атаңа инде. Әнинең шундый гадәте бар әле, бер нәрсәне белсә, тизрәк әтигә әйтергә кирәк. Әйтәм, ашыкма әле, нигә ашыгасың син? Со нормально бит әле, мен әйтәм. Әле берәй дә белмәгән. Әле күрсен машинаны, вдруг вообще белмәс, мен әйтәм. Не опережай события, әни, ди мин. Тынычлан. Давай, әни, мин булай гына инде, күңелемне бушатыр өчен генә сиңа әйттем. Булды, мен әйтәм ди. Әтигә, пожалуйста, әйтмә берәй дә. Үзе белсә, үзе без решим, мен әйтәм. Син бар, кер дә ят мужигың янына, диде мин әнигә. Хәзер, ну, дуслар, менә шушы вакыттан бирле мин Аллаһ Тәгаләнең барлыгына ышана башладым. Төне буе бөтен белмәгән дугаларымны укып чыктым. Иртән гомер булмаганны бер сәгать иртәрәк мәктәпкә киттем. Әти гаражга кергәнче. Һәм мәктәптән кайтам. Мәктәптән кайтуга әтигел өйдә була иде. Аның шундый теге, менә әбит вакыты имен дәресләрдән буш вакыты был. Гел өйдә була иде инде. Мин инде мораль әзерләнеп кайтам мине хәзер. Кирү белән эләгәчәк инде әтидән. Бара мин анда бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Анта саубасана икәйне инта мин азалимин. Я Рабби Аллам. Амин. Дидем дә ишекне ачам инде. Өйдә булмаса жарарар иде инде. Ишекне әкрен генә ачам. Әти дә. Бездә бит инде теге кеше табуы әллә ни авыр түгел, бер бүлмә генә бит инде анда сразу күренә. Утырган креслога настроениесе юк күренеп тора. Ул минем әти борчылганда, нервничать иткәндә, Җавит Шакиров кебек күзләре җемелтәтә башлый әйттереп. Утырган креслога и утыра, как будто дөнья беткән менә, үлеш. Шундый. Һәм мин килеп кердем, үзе миңа берәй дә әйтми. Мин аптырап йөрим, белмәгән микән бу, мен әйтәм. Белгән булса, инде хәзер күптән менеп төшкән булыр иде. Белмәгән булса, аптырап утырмасы булай әйттереп, мен әйтәм.
Хәзер йөрәк дөп инде жүрим, бер әйтми инде. Тыштан ялтырыйм, иштан калтырыйм инде үзем теге. Бер нәрсә дәшмәгәч, бүтән кыюлыгымны җыеп килдем мин әти янына. Әти мин әйтәм, нигә настроениең юк? Әни белән талаштык штали дигән була миндә. Бу резко торды, сөм әйтәм, сугып аударабы мине. Карап торам әтинең күзенә, теге һаман ул вакытны хәтерлим әле, күздән ычкын, колактан пар, арттан төтен, үләм инде. Бу менә дуслар, безнең халыкта әйтәләр бит, уттан суга салдың диләр. Менә шушы хисне иң беренче тапкыр шушы яшемдә тойдым мин. Әти башын кашып алды да, улым, машинаны бәргәнмен ди. Белсәгез, менә минем сразу күңелдә теге Нәфкать абыйның җыры китте. Акты, ташып, акты, ярсып, карсулар дигәндәй. Башымны дуракка салып, кая бәрдең? Менә шуны кая бәргәнне хәтерләмим ди. Улым бәреп киткәннәр аны ди. Кичә ди физкультураны балалар белән нидә үткәргәнем? Стадионда ди. Әллә шунда бәреп киткәннәр аны ди. 3 сәгать стадион каршында торды. Иле базар алдында, ул әйдә күрсәтәм ди. Китте карарга ул машинаны. Ужас булган, мин әйтәм. Икәү әйләнеп килде, кичә кая булган машина, бер җирдә дә фарының пыяла эзләре юк. Шул килеш сер булып калды инде шушы вакыйга, дуслар. Еллар үткәч кенә, шушы преступлениенең срогы үткәч кенә әйттем инде мин аңа дөресен. Әти, мин әйтәм, ул вакытта бит мин синең машинаң бәргән идем дип инде. Аны хәзер дә үзгәртеп булмый. Бүгенге көндә дә берәр киңәш бирсәң әтигә, аның бер сүзе инде: атаңны өйрәтмә. Үзем беләм мин нәрсә эшләргә. Үз 90-90 теге исән сау булсын инде. Теге бүгенге көндә Deonexida йөри. Механика бит инде. Кай вакыт сагынып механический коробкада йөрисе килә. Минем аныкына караганда күпкә кыйммәтрәк машина. Алай да әти, мин әйтәм, бир әле синекендә әйләнеп кайтасым килә дисәм, "Як, былай да тегесен бәргәнсең."